Сәлем достар! Ең яхшы җырлардан, клиплардан һәм җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин Лилия Хәйруллина булам. Бу чыгарылышта җырчыларның нинди талантлары барлыгын ачыкларбыз. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз. Музыкаль каймак хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрәбез. Ягъни яңа катнашучыны каршы алабыз. Бу атна премьерасын бергәләп карыйк. Yaşlığım isimde uzalgan yollarım Jillerde şavlagan, turgayı sayragan Bana ul minimde karılarım O zaman yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkıval, dağınır Uşağım, yaşlığın balgan küp adaşı O zaman yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkıval, dağınır Yaşında yaşlarına giderge gizemine Bir rıza tügür şul varını Min sezeni sağındım Gürledik yaşlıkının uğramın Yaşlıkta uzalığın yürekte yazılığın Jırların üzdürüp uzarımın O zaman yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkıval, dağınır Беләсегез килсә, кеше үзендә барлык төр талантны да үстерә ала икән. Моның өчен теләк кенә кирәк һәм психологик тестлар ярдәмендә нинди талантларны үстереп буласын белеп була. Күп кырлы талант булу ул бик зур плюс. Музыкаль каймак хит парадында киләсе талант иясен җырлатабыз. Каршы алыгыз. Һәр кешенең була үз яры
Телевизор караучыларыбызны тизрәк тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйкова 27А, Себер тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясенә рәхим итегез һәм елмаеп көлеп яшәгез. Музыкаль каймак хит парадына әйләнеп кайсак, сезне бик яхшы җыр һәм клип көтә. Рифат Зарипов бу атнада популярлар арасында үз лаеклы урынын алды. TMTV Production белән төшергән иҗат җимешләрен бергәләп карыйк. Dünya bulgaç enikey barsı bula Biraz gına şiddet tırabız Sina kaytkaş kına irkelenip Bişiktegi sabı bulabız Bugün de biti enikey Yerimiz kanat aslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırız birge jıyılıp Mercelerden tağın tütün çığa İşinde temli beliştir Zor zor itip bizige kisip diridin Keşke nesesinin eleştir Bugün de biti enikey biz yerimiz kanat aslarına birge jıyılıp Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yakkanımı Künütünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey yerimiz kanat aslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırız birge jıyılıp Bugün de biti enikey biz yerimiz kanat aslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırız birge jıyılıp Biz kaytırız birge jıyılıp Музыкаль каймак хит парадын дәвам итәбез.
һәм җырчыларның нинди талантлары барлыгын ачыклыйбыз. Киләсе җырлы гаилә Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов бу атнада 7нче баскычта. Бер кемгә дә сер түгел, Разилнең иң якын дусты ул Баян. Кая гына барса да аның баяны кулында була. Ә киләсе клипта да Разил үзе генә кебек. Бу чыннан да шулай микән? Бергәләп әлеге клипны карарга тәкъдим итәм. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Кайт әйдә кайт, мәхәббәт ярына, син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назыңны җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагын. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Әйтеп үткәнчә, теләк булса, барлык талантларны да ачып була. Белгечләр фикеренчә, кешедә 34 төрле юнәлештәге талант бар икән. Мәсәлән, җаваплы, тырыш, үз фикереңне әйтә белү һәм башкалар. Рената Тей җырындагы кебек югалмыйча, үзеңне югалтмыйча алга барырга кирәк. Кыскасы, сез дә бу җырның сүзләренә игътибар итегез әле.
yürekten. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sinchirga yasharga kelgansin, olg'a bor, ortingga qarama. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sinchirga yasharga kelgansin, olg'a bor, ortingga qarama. Isming joningni toplarlik, nohaqqa tirsalar bir vaqt. Yozmishning bu kirli o'yining bo'lmasa hech kimni to'xtatib. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sinchirga yasharga kelgansin, olg'a bor, ortingga qarama. Yo'lingni davomli iterga, eng so'nggi so'lishini olganda, kuch ol sen umiddan o'rilib. Boridik yo'g'olma, yo'g'olma. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sinchirga yasharga kelgansin, olg'a bor, ortingga qarama. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sinchirga yasharga kelgansin, olg'a bor, ortingga qarama. Olg'a bor, ortingga qarama. Динара Сәйдбатталова җырлаудан башка шигырь, көйләр яза һәм аларны башкара икән. Кешеләр белән дә тиз аралашып китә җырчы. Менә бу сыйфатны да талант дип әйтергә була әлбәттә. Һәрбер нәрсәнең уңай һәм тискәре ягы булган кебек, Динараның да тискәре ягы бар. Ул кешеләрне үпкәләтмәс өчен юк дип әйтә белми икән. Яхшы һәм нечкә күңелле җырчы бүген хит-парадта лаеклы урынын яулады. Аның клибын куеп җибәрәбез. Yılama sen balam, men ketkäçtim, sağışlarga salma özüngni. Yazmış şulay gümür yazgan eken, sabır et seni bul özümle. Yılama sen balam, men ketkäçtim, yazmışlarını bir qorganma. Men köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye oylama. Yılama seni balam, men ketkäçtim, yazmışlarını bir qorganma. Men köklerden seni görüp duram, yalğız kaldım diye oylama.
Yılama sin balam min kitkäştin Awır bulur singa sığılma Sinde min adıga okup dursan Minim haller yokşu bulurla Irdan irduk terezene kilip Jiller bulup teres qoğırman Balalarım sağ selametdir Min canıma dava tabırman Yılama sin balam sabır bulsin Turmuşunu kora alga bar Yana şende sinin tuğanların Sigen yarın bulur sin apar Min köklerden sin abağıt dile Düşlerine kilip kırırmen Ağırlıklar sin atidirmişe Yana şende saklap yürürmen Min köklerden sin abağıt dile Düşlerine kilip kırırmen Ağırlıklar sin atidirmişe Yana şende saklap yürürmen Ağırlıklar sin atidirmişe Yana şende saklap Әміне Руслан Трапезников буш вакытында җырлар яза икән. Күптән түгел аның җыры бер илгә эләккән һәм интернет челтәрендә дә популяр булып киткән. Кешеләрдә хисләр уяткач, димәк, хит җыр буладыр инде ул, ди Руслан. Җырчының бу таланты югалмасын дигән теләктә калып, аның клибын куеп җибәрәбез. Бергәләп карыйк. Ben bik motor sinen resim İstelik idem inden Yok aşıktım min kübme Ezledim Hala aşıktar ezeden Jillerge açtım iken İstelerin yok irgen Adaşma jillerde Adaşma jillerde Jillerge Aşanma jillerge Jillerde Adaşma jillerde Jil doluda irmelerde Adaşma, adaşma Aşanma jillerge Adaşkan bizlerge Gilelim minim yanlarıma Gilelim, gilelim
Дуслар, сезне тапшыруыбызның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар Чуйкова 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25. Сочи стоматологиясе белән елмаеп яшәгез. Ә хәзер Фирдус Тимаевны каршы алабыз. TMTV Production командасы белән төшергән иҗат җимешләрен карап бетик. Min bitsini ızak izlerim Şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim Min bitsini gittim küptemden Yoldaşım bularsın dedim durmuş küpkemede Min bitsini izli bir yaratam İsminle güngelimden kinde yaratam Min bitsini izli bir yaratam İsminle güngelimden kinde yaratam Sokmaklar ikev atlagan Bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын Гашык ярлар безнең кебек парлы атласын Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Мин бит сине эзлеп яратам Исемеңне күңелемнән көндә яңратам Tarmışlarına nurlu ite suyu segadet İn kışlık his bu şikanda ihlas mehebet Yarata bilgenler için butturmuş raket Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yaratam Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yaratam Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yaratam Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yaratam Җырлы гаилә Хәйретдиновларның талантларын санап китсәң, алар бихисап. Мәсәлән, шәп итеп биергә, шигырьләр укырга яраталар. Икесе дә тел осталары. Рамил өстәмә газ өлкәсендә дә эшли. Рамилә һөнәр буенча бухгалтер һәм аның кечкенә генә бизнесы бар икән. Иҗади гаилә һәр яклап үзләрен сыный һәм югарыга үрмәли. Бу атнада хит-парадта да тагын берничә баскыч өскә күтәрелде алар. Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновларны каршы алабыз. Yaşar şiirde tiksin yürek tiksin diye dime yürek Yaşar şiirde tiksin yürek Alma ağaçlar
Жылы yazlar jitkende Алмаларын үзер өчен көзне кирәк тетәргә. Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Başalarda matürünler Üsse yemli şeylerine Шәкшәкләре атсын өчен сулар кирәк сибәргә. Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Sanlı kaşlar irten sayrı Kunup dalga direkke Kış günelin anlar için Mınlar kirek yürekte Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Tiksin tiksin yürek Dibe dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin tiksin yürek Үзең теләгән социаль челтәргә языл. Эксклюзив яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Яңа чыккан тапшыруларны карарга онытма. Музыкаль каймак хит парадының югары баскычына менеп җитәбез. Тагын бер резидентыбыз белән танышасы калды. Җиңүченең исемен берничә минуттан белербез. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә алыйк. Uzmanı yaşlı uyulanı Dağın bir uzmışa balkın al Dağın bir yaşında yaşlarga Giderge gizemine Min riza tügür şul barını Яратасың, яратамын, сөйләмен һәм сөямен. Мәхәббәт учагым бергә, яңгыр йоклагин гомергә. Бүгінде бит әнекәй Біз йөрибез Ана тазларына Сыянып Шәйің генә бердә Суынмасын Біз кайтырбыз бергә Җыелып Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барыйммы артыңнан Елларның агышын ачарга юрама Кайт әйдә соң түгел зылама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярада Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама
Җырчы Илнар Сәйфиев вакытын күңелле һәм файдалы итеп үткәрергә ярата. Мәсәлән, дуслары, якыннары белән бергә җыелганда ул тәмле итеп ашарга пешерә, җырлый, уеннарга кушыла. Русча әйткәндә, душа компания була. Соңгы вакытта Илнар урманда саф һавада күбрәк йөрергә тырыша икән. Шулай ук ашарга бик яратса да, дөрес туклану юлын сайлаган. Тагын нинди талантлары бар дисезме? Җырчы тагын бильярд, теннис, хоккей уеннарына мөкибән китә икән. Ә бүген Илнар Сәйфиев хит-парадта беренче урынны яулады. Аны котлыйбыз һәм карыйбыз. Яшисілер килә шундый рәхәт, юктан гына җырлап ала күңел, бер кайчанда ишетмәгән моңы. Җаным белән тоям җырлыйм бүген, бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Безнең юллар узын-узак әле, җырланмаган җырлар җаным тулы. Яшиселәр килә шундый рәхәт, иңе-иңгә куеп гомрем буе. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Бу дөньяда син барлыгын белмәгәнмен, мәхәббәтне, бу бәхетне күрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит, сөюлда безнең җанга үрмәгән бит. Хит-парадның җиңүчесен билгеләдек, җырлар тыңладык, клиплар карадык, саубуллашыр вакытта килеп җитте, дуслар. Сезнең белән мин, Лилия Хәйруллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр елмаеп, көлеп яшәгез.